Фаил Шафигуллин, Сафура, Бәкер һәм трактор. Фронтка китүчеләр урман борылышында күздән югалдылар. Алар киткән якта тузан болыты гына бөтерелеп калды. Озатучы карчык-корчык, хатын-кыз яулык читләре белән күзләрен сөртә-сөртә моңаеп калган урамнарга, тыкрыкларга сибелделәр. Шул чагында авыл читендәге зәңгәр капкалы өйдән яшь кенә бер ир белән яшь кенә бер хатын гөрләшеп чыкты. Бәкердим, соңга каласың, чукынчык йөгер тизрәк. Ашыктырма, Сафура. Уйнарга китмим, фронтка китәм. Ишетсен колагың. Корап кына йөрт тракторына. Ишеттем ләбаса, йөгер тизрәк. Поезга соңга каласың, Бәкер. Калмыйм. Алай-булай ватылан итә калса, карбюратор белән магнитога тыгылма. Оларына синең баш җитмәс, бригадирга күрсәтерсең. Бар инде, бар. Берәр җиргә китә башласаң, карбюратор, магнитор дип теңкәгә тиясең, чистый. Телеңә салынма, җин хатыны. Алай-булай булса, кайткач караваны. Курыктым ди бик, кытым очты. Бәкер кулындагы капчыгын култыгына кыстырып, авыл башына кадәр йөгерде дә, артына борылып, хатынына йодрак күрсәтте. Подшипникларны эретмә. Китүчеләр китеп атнавын көн узды микән, юк микән, авыл белән фронт арасында өч почмаклы хатлар йөри башлады. Авыл кешеләре фронттан килгән хатлар аша Гайфи Исхагының медаль алуын, Тимерче Маратның кулы яралануын, Вәлиулланың командир булуын, Шәмси Мохтарының хәбәрсез югалуын белделәр. Көннәрдән бер көнне тракторчы Бәкердән дә хат килеп төште. Уйлап тордым да әле туп янында Сафура дип, сәламсез нисез, илаһи уптым башланган, һәм шулай ук илаһи уптым тәмамланган иде бу хат. Узган ел мин хөрмәтшә биргән свичәләрне Кодрәт басуында калдырганмын ахыры. Әле иртән генә туры наводка белән немецларның 11 танкысын яндырдык. Соңгы танкка ут капкач, кылт итеп исемә төште. Хәтереңдәме? Син миңа ашарга китергән идең. Елга буенда учак ягып, чәй кайнаттың. Ә мин свечәләрне чистартып утырдым. Шунда син сихырчы кебек муеныма килеп асылындың. Зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне бирауладың. Свечәләрнең кулдан ничек төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмын. Бу хатны алгач ук барып эзлә. Ишетсен колагың, эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән биздерәм әле мин сине кайткач. Шабаш. Немец тагын кузгала. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкеренә җавап хатын язып ташлады. Кодрәт басуын сөреп бетердек. Свичәләреңне таптым, тутыкканнар. Бензинга салып куйдым. Әйберне кая очрады шунда ташлыйсың да аннары кешене гаеплисең. Окопта мылтыгыңны онытып калдыр тагын. Ул танкларны яндырмыйча гына плен алып булмый идеме соң? Машиналар җитешмәй. Оек башлар җибәрәм, катырып бетермә. Аягыңны юып йөр. Бәкердән 2 елга якын хат килмичә торды.
Сафура бу вакыт эчендә ни уйлагандыр, үзе сөйләмәгәч әйтүе читен, әмма һич көтмәгәндә язгы матур көннәрнең берсендә аңа бу юлы 4 почмаклы хат китереп бирделәр. Хатны шактый озын сырлаган иде Бәкер. Сагынганга чыдый алмыйча яза икән дип уйлама, җин хатыны. Әле бер никадәр вакыт шулганышта калып, немецлар белән кити-кити уйнап йөрдек. Үзебезнең якка чыкканда бер аягым снаряд кыйпылчыгына бәрелде. Госпитальдә ятып чыктым. Соңгы көннәрдә боршу басты. Трактор ни хәлдә? Кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшәне күрдем. Трактор хәтле тракторны хатын кызга ышанып тапшыралармы соң? Шеш озын акыл кыска бит аларның ди. Ну, караны Сафура. Тракторны алай-булай эшләтсәң, кайткач рәхим шәфкать көтмә миннән. Рәтлегенә йөрт. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитосына бригадирдан башка орынма. Немец Сталинград яныннан шыр җибәреп качты. Оек башыңны яртылганчы киеп булмады. Тегеннән бер немец майорын урлап чыккан идек. Кырда катып үлә башлады да, керттек инде шуңа. Бигайбә. Кол Шәриф басуы ташлы. Плугарыңны кисәтеп куй, үзеңдә авыз ачып йөрмә. Сафура көне сәгате белән Бәкергә җавап язып җибәрде. Сугышуыңны бел. Юк акылың белән кешегә акыл өйрәтеп маташма. Трактор начар тарта. Трактор керосинны күп бетерә дип зарлануларың исеңдәме? Карбюратор белән магнитоны кили белмәгәнсең икән шул ян кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы 2 сабан тагып йөрим. Бәкер тагын озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган икән дип тә сөйләштергәләделәр. Мондый хәбәрне ишеткәч, Сафура югалтырсың аны дип кулын гына селтәде. Исегездәме? Чәчкап конюшни яна башлагач, ут эченнән 5 колынны алып чыккан ие. Үзенең бер генә чәч бөртегедә көймәгән ие. Шигән арбасыннан төшеп калган нәрсә бит ул. Югалтырсың аны. Чыннан да югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килде. Сафура тракторның тузаннарын сөрткәли тор. Җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да кайтырга чыгам, дип 3-4 кенә авыз сүз язган иде ул. Сугыш бетеп 40-50 көн узган иде. Сафура трактор белән дөбер-шатыр авылны чыгып барганда, чак кына бер солдатны бәреп йыкмый калды. Селкенми дә хәерсез, аякларын аерып, юл уртасына басканда тик авызын йырып тора. Түшендә орден медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йодрыклап, җиргә сикереп төште. Нәрсә? Трактор астына керәсең? Монда кайтып үлергәме? Әнкәшем, Бәкер, сине чуканчык. Сафура, җин хатыны. Әбәү, мыек үстереп кайткан булган берәү. Җибәр чуканчык, билемне өзәсең. Кара, үпкән була, уялмый да. Кемнән уялыйм? Сафурам, дип як-ягына карап алды Бәкер. Тирә-юньдә берәү дә юк. Тик 5-6 адым читтәрәк, ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, тигез тавыш белән трактор гына тыкылдап тора иде.